Нолик шақмағы. Дим-Димыч, мәктәпкә соңга каласың. Мин хәзер. Нәрсәне бу ул? Ватмый, әҗия, Рубик шакмагын. Кем шакмагы? Рубик шакмагы дөньяда иң танылган баш ваткыч. Аны венгр профессоры Рубик уйлап тапкан. Шакмакның 6 ягы бар. Һәр якта бер үк төстәге 9 квадрат. Шакмакны быргаласаң, ул квадратлар катнашып бетә. Шакмакны җыю ул һәр якка яңадан бер үк төстәге квадратларны гына туплау дигән сүз. Кызыл, сары яки зәңгәр. Консат! Дим-Димыч, син бу шакмак белән озак утырасыңмы инде? Икенче көн әйләндерәм инде. Шулай озакмы? Без аны 5 минутта җыябыз. Шулай бит, Симка? Шулаймы? Алайса җыегыз. Мин мәктәпкә киттем. Нәрсә, Дим-Димычның борынына чиертәбезме? Кирәге бар. Син бит шакмакны җыю җиңел дигән идең. Алай дип әйтмәдем мин. Үзең әйләндер, мактанчык. Ярар, үзем эшлим. Нолик, сәлам. Нишисең? Сәлам, Фаер. Менә Рубик шакмагын җыям. Шулаймыни? Миңа да җыярга ярыймы? Син җыя беләсеңме? Әлбәттә. Нишәргә кирәк? Бөтен кызыл квадратлар бер якта булырга тиеш. Ансат! Тотып тор әле. Тотам. Ай! Күрдең? Шып! Фаер, бу ягында нәрсә? Нәрсә? Бу ягы зәңгәр булырга тиеш. Хәзер төзәтәбез. Менә, зәңгәр. Кызылы куя китте. Симка һәр як үз төсендә булырга тиеш дип әйтә. Син күзе булдыра аламысың? Симка бөтенесен булдыра. Алайса мин дә. Фаер, син шакмакны ваттың. Ватмадым, сөттем генә. Хәзер җыям. Теләсә ничек түгел, дөрес итеп. Баш ваткычлар, алар зирәклек таләп итүче уенчыклар яки мәсьәләләр. Менә, мәсәлән, лабиринт. Бу баш ваткычта буталып беткән юллар арасыннан дөресен табарга кирәк. Икенче кызык баш ваткыч пазллар. Вак кисәкләрдән тоташ бер рәсем төзү өчен зиһен генә җитмәй, сабырлык та сорала. Компьютердагы баш ваткычлар сезгә ошыймы? Мин үзем Тетрис уйнарга яратам. Бу уенда өстән төшүче төрле фигураларны дөрес итеп рәтләргә җыясы. Минем уйлавымча, баш ваткычлар кешеләргә дә, фиксияләргә дә бик файдалы. Алар зиһенне үстерә. Хәзер. Нолик, син кайда? Хәзер Дим-Димыч кайта. Сәлам, Симка. Без шакмакны җыйдык. Булмасла. Ничек бик ансат кына. Симка, Нолик, мин кайттым. Миңа китәргә вакыт. Хуш. Хе-хе. Менә сиңәме? Җыйганнар. Нолик эше. Нолик, син оста. Ничек? Ничек? Башта шакмакны өлешләргә сүтәсең, аннары дөрес итеп җыясың. Нәрсә? Алай дөрес түгел. Шакмакны быргаларга кирәк. Сүтәргә түгел. Мин хәзер дөрес итеп җыеп күрсәтәм. Барып чыкмас. Ни эшләп? Мин аны ябыштырдым.
Нигә? Син интекмәсен өчен. Хәзер шакмак һәрвакыт дөрес булачак. Борылмагач, ул хәзер Рубик шакмагы түгел бит инде. Әйе, хәзер ул нолик шакмагы. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр әйдә